Татарстан матбугатында нинди четерекле мәсьәләләр күтәрелә? Бүгенге көн замандашлары кем? Бу хакта тулырак матбугат күзәтү сәхифәсе белән Миңназыйм Сәфәров җиткерер. Хайырлы көн, мөхтәрәм тамашачылар. Татар матбугатындагы күзгә ташланган язмалар турындагы тапшыруыбызны дәвам итәбез. Без бөтен өлкәдә көнбатышка карап эш итәргә өйрәнеп киләбез. Үзең өчен яшәп калырга кирәк дигән булып, бала табуны да 30дан узып 40ка таба баргандагына планлаштыручылар арта икән инде. Монысы бер хәл булса, сыңарып тапкан сабыйны тәпи китү белән курчак урынына төрле түгәрәкләргә йөртү, аны гениаль бала итүгә тырышулар тагын бер бәләгә үрелә. Шәһри Казан газетасы әлеге теманы беренче битенә чыгарып биргән. Аннан аңлашылганча, хәзерге әти-әниләр үзләренең бала вакытта чынга ашмаган хыялларын балалары ярдәмендә тормышка ашырырга омтыла икән. Гомумән, психологлар баланы иртә өйрәтү зыянлы дигән нәтиҗәгә килгән. Мәдәни тормыш эчендә кайнаучылар өчен газета хәбәрчесенең Камал театры артисты Ришат Әхмәдуллин белән ихлас әңгәмәсе дә кызыклы була дип уйларга кирәк. Югарыда әйтелгән фикерне куәтләп, әнә Ришат та юләр вакытта өйләнергә кирәк дип әйтеп салган. Халык әйтсә хак әйтә. Бүгенге яшьләргә һәр тарафтан үзең өчен яшәп калырга кирәк дигән фикерне сеңдерергә тырышсалар да, тормышта андыйлар түгел, башкалар бәхетлерәк тә, озаграк та яши икән. Ватан Татарстан газетасы әлеге фәлсәфи сорауга җавапны аерым кешеләр язмыш аша табарга тырышкан. Татарстанның иң өлкән кешесе 8 яшьлек Зарига Шәйдуллинаның озак, бәхетле яшәү сире кешеләргә начарлык теләмәү булса, башка озын гомерле әби бабайларның гомер формуласы башкачарак. Тормыш рецептын хәтерләткән ул фикерләрне һәр кайсыбыз укып чыкса иде. Шунда ук татар хәтеренә Кремле урманнарга кебек үлмәс җыры белән кирип калган шагыйрь Гарифҗан абый Мөхәммәтшин турындагы Гарифҗанның тормыш мизгелләре исемле язмасы да күңелне кузгатырлык килеп чыккан. Гарифҗан абый кебек гади дә, биек тә уллары булган халык яши әле ул. Шундыйдан казанганнарын тагын берсе Төркия футболының атаклы легендар футболчысы татар егете Айхан Низаметдин улы Ашут турында Идел яшьләр журналы язып чыккан. Аны Төркиядә алтын аяклы футболчы дип таныйлар икән. Татарга да хас булган яңа бер тема күп хатынлыкның төбендә нәрсә ятуын да яшьләр журналыннан укып белергә була. Кыскасы, тоттың да 2 хатынга өйләндеңә түгел икән әле. Рәте бар. Иделдәге тагын бер кызыклы төпле тема Рамис Латыповның кире кайту дигән хикәясен сүтеп җыюга багышланган эш буенча мәхкәмә утырышы беркетмәсе. Татар әдәбиятының, татар теленең асылын аңларга өйрәтә мондый анализлы язмалар. Укудан һәм фикерләүдән туктамасагыз дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.